Татар дәүләт филармониясе солисты, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының баш дирижеры, Уста Җәлил премиясе лауреаты, композитор Ильяс Камал белән сөйләшәбез. Ул безгә кунакта. Хәерле көн исән. Хәерле көн исән. Ильяс, безне чын күңелдән тәбриклибез. Сез бер төркем республикабызның талантлы яшь иҗат әһелләре белән шушы мәртәбәле дәүләт бүләгенә ия булдыгыз. Чын күңелдән котлыйбыз. Дәвамлыбыз. Үзегез нинди хисләр кичерәсез? Хисләр, әлбәттә, шатлыклы хисләр. Һәм инде бик зур рәхмәт хисләре. Шундай минем иҗатымны югары бәйләгәннәр өчен безнең республика җитәкчелегенә, филармония җитәкчелегенә мине тәкъдим иткән өчен шундай бик мин рәхмәтлемен. Һәм инде шул бер дә туктап калырга кирәкми, алга таба дәвам итәргә. Минем иҗат планнар күп, Аллага шөкер. Сез квартет составында да уйныйсыз бит әлеме? Менә анда ничегрәк үзегезне хис итәсез? Яңа коллективка килеп керү кемәк эшли? Анда бик шундай ничек әйтим, зур дәрәҗә анда әлегендә. Әлбәттә, академик музыка бик зур тормыш тәҗрибәсе, музыкаль дөньяда бик зур тәҗрибә булган шәхесләр белән бергә эшләү шундай бик зур җаваплылык та дәрәҗәдә һәм инде зур тәҗрибә җыю дисәң дә була. Шул Шамил Хәмитулла Мөнәсиповны барыбыз да белә инде. Безнең бик танылган скрипкачыбыз, шәхесбез әйе. Һәм менә алар белән бергә эшләү бик рәхәт. Ильяс, соңгы елларда сез бик актив иҗади эшләрне алып барасыз. Әгәр үзегез өчен иң кадерле эшләрегезне, иң кадерле проектларыгызны барлап чыгыгыз әле. Иң кадерләрнең берсе инде Рузель Мөхәммәтшин либрессына язылган «Минем Токташ» операсы. Ул 2019 елда дөнья күрде. Һәм шулай ук Илһам Шакировка багышланган симфоник поэма, аны инде былтыр Мирас фестивалендә башкарганнар иде. Шулар миңа аеруча кадерле. Һәм әлбәттә башка әсәрләр дә бар. Аларны бүлеп тутырасы да килмәйди. Инде үзең иҗат кешендә үзеңә бар якын була инде. Әмма хәзер сез инде проектлар белән мәшгуль. Һәр вакыт проектлар күп булып тора инде. Әлбәттә, барысы да композиторлык иҗаты гына түгел инде. Сәхнәдә башкарасы эшләре дә, планнар да күп. Менә Кеше язганнан да уйныйсы бар диде. Әлбәттә, шушы көннәрдә Тинчурин театрында «Утка очкан күк беләктә» дигән пьеса буенча спектакль булачак. Аны Зөфәр Харисов сәхнәләштерде. Аның композиторы буларак мин инде булдым. Музыка яздык, оркестр белән яздырган студияда. Ильяс, менә язучылык иҗаты белән чагыштырганда инде бу операларны роман белән тиңлиләр ниндидер бер шундый этаплы эш, зур эш. Әлбәттә, җиңел түгелдер, менә алга таба шушындый юнәлешне дәвам итәргә ниятегез бармы? Әлбәттә, әйтергә дә ярамыйдыр бәлки. Бармы, юкмы икәнен беләсез килә. Опера язмыйды, әйе. Әлбәттә, андый зур күләмле әсәрне язганда, аның инде ниндидер башкаруга өмете булган чакта инде иҗатлы хәзерге көннәрдә инде. Андый мөмкинлек һәр кешегә һәр вакыт булып тормый. Әлбәттә, хыяллар бар. Инде әле мөмкинлектән тыш вакыт дигән нәрсә дә бар. Вакыт та кирәк, сөйткәндә. Димәк, иншалла, әле алга таба булыр дип өметләнәбез. Вызов 112. Истории и герои. Чыннан да шулай. Ильяс, сезгә бик зур рәхмәт. Без сезнең тагын да илһамланып, тагын да канатланып бик күп әсәрләр иҗат итәчәгегезгә ышанабыз һәм сезнең белән кабат студияда күрешергә өметләнеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Студиябездә кунакта Уста Җәлил премиясенең яңа лауреатларыннан берсе, композитор, музыкант Ильяс Камал булды.